Кояш әйтте: «Һаман мин яктырырмын, вә бер дә батмамын, янып торырмын». Диде яңгыр да: «Һәр көнне явармын, кара җирне юешләр, елгалармын. Суыңнан анда баткак, монда баткак, синең бар белгәнең җир былчыратмак». Диде яңгыр җавапта: «Син кызасың, игенне яндырасың һәм кырасың». Диде: «Мин бит җимешләрне пешергән, нурымнан җанлы, җансыз файда күргән». Кояш яңгыр белән күп кычкырышкач, берсе-берсен яманларга тырышкач, татулашты. Килештеләр ахырда, бу көннән сүз көрәштермәскә бердә. Кояш, яңгыр әле бу көнгә чаклы бозып эш кылмыйлар бу иттифакны.